Исәнмесез, ахшамнар хәерле булсын. Тапшыруларыбызны дәвам итәбез. Менә нинди телдә һәм Алтын Урда кемнеке, нинди телдә сөйләшкән, бөтенесе бергә бәйле. Менә мин сезгә укыйм. 1314 нче елда язылган кабер ташы. 1314 нче елда Алтын Урда заманы, Болгар ханлыгының да көчле чакта әле, бу Олы Тархан авылында, хәзерге Олы Тархан авылында саклана бу таш, табылган шунда. Менә анда сүз һич үзгәртмичә. Галимнәрне тәрбия кылган һәм аларны сүгән, мәсҗедләр гыймарәт кылган, төзегән, үкүш хәер сахибе мескеннәрне асраган Хуҗа углы Госман углы тамгачы Ибраһим әс-Суари вафат булган. Бу тарих 714 нчедә җомадәил әүвәл аеның уналтынчы күн ирде. Аңламаслык бер сүз бармы? Бар. Җомада, җомадәил әүвәл, гарәпчә сүз, айның исеме. Монсын да чамаларга була. Яки икенче таш, монсы инде Алтын Урда, саф Алтын Урда түгел, Казан чоры таш. 1552 елда язылган кабер ташына багабыз. 1552 елда Киров өлкәсе Нократ авылында куелган кабер ташы. Ягъни Алтын Урда Казан ханлыкларының, Болгар ханлыкларының җире. Үлем куанычы йитте. Багыгыз, нинди фикер. Үлем куанычы җитте кабер ташында. Шигырь. Үлем куанды. Үземә ризык булды дип кешене үтерде. Моңа аерым тукталырга мөмкин бу шигырьгә. Менә шушы бер фразага аерым тукталырга мөмкин. Үлем куанычы җитте. Карагыз, куаныч сүзен кулланалар мәет өстендә. Мондый да гүзәл фикер, абстракт фикер. Сокландыргыч. Үлем куанычы йитте, безем куанычымыз китте. Шигырь. Мәгәр шонкар булып очты. Ничек мактый үлгән җегетне. Шонкар, ул име бөркетләрнең иң хәтәр оча торганы. Ау бөркетләре, шонкар. Дәрдемәндтә дә бу сүзне очратабыз. Ул үзен шонкарга тиңли. Күкнең хуҗасы, шоңкар, җирнең хуҗасы, арыслан. Мәгәр шоңкар булып очты. Табылмас истәгәнебез, кире кайтмас, ягъни, теләгәнебез. Җәзаларымыз берлә өметләрне өзеп китте. Җаным куанмай, тилмереп көткән егет җаным алгай. Кабер ташындагы сүз бетте. Бу үзе бер диссертация якларлык шигырь. Шулкадәр гүзәл ки, мин аны яңадан укыйм. Хәзер тукталмыйча укыйм. Үлем куанычы йитте. Безем куанычыбыз китте. Мәгәр шоңкар булып очты табылмас истәгәнемез. Җәзаларымыз берлә өметләрне өзеп китте җаным куанмай, тилмереп көткән егет җаным алгай. Күрәсең, моны хатын-кыз язган. Күрәсең, 1552 нче елда азатлык өчен көрәшләрдә һәлак булган батыр, яшь батырның сөеклесе язган бу ташны. Менә. Алтын Урда теле инде дәвам итә Казан ханлыгы чорында. Яки Алтын Урдадан тагын бер табыш китерим, үземнең табыш, үземә күрә мин кечкенә генә ачышлар ясыйм. Мин аны сезгә вәгъдә дә иткән идем. Безнең якларда көлүкле уены бар. Хәзер инде аны уйнамыйлар. Без яшь чакта иң сөекле уеныбыз безнең көлүкле уйнау иде. Көлүкле уйнауны хәтерлиләр минем яшьтәшләр. Зәй төбәгенең Шыкмай авылы җегетләре хәзер дә хәтерлиләр. Бу име гаҗәп кызык уен, йөгерергә өйрәтә, төз атарга өйрәтә. Бу ниндидер дәрәҗәдә хәтта бит хәрбиләрне өйрәтә торган уен булгандыр. Бер көтүче була, уртага ике сызык уртасына куелган шар була. Унлап кеше шуңа тәпәч белән аталар да, шар чыгып очса, көтүче аның артыннан йөгерә. Йөгерә дә, шарны алып китеп шушы түгәрәккә куйганда, кем сызыкның бу баштагы сызыкка керә алмый калганның исемен әйтеп кычкыра, Көлүк Шәмсетдин дисә, Теге кеше көтүче була. Көлүк Шәмсетдин. Шыкмай якташларым, авылларым да моны белми торгандыр, әлбәттә. Ә мин ачтым, ачыш ясадым үзенә күрә. Менә шулай итеп без көлүк дигән сүзнең бүгенге көндә инде ул онытылып бара. Бары тик менә минем буын кешеләре генә аны хәтерли безнең якта, бәлки башка якта хәтерли торганнардыр. Ул бик борынгыдан килә торган нәрсәне аңлата? Бая күрсәткәнемчә, монда Польшада чыккан Зячковский дигән бөек галимнең Хөсрәү вә Ширингә аңлатмалары бар. Менә шунда ул сүз очрый. Көлүк, ягъни гүлүк дигән варианты да бар. Бегунец, скакун, скаковая лошадь диелгән. Йөгерүче дигән сүз. Көлүкне уйнаганда иң хәтәре йөгерү. Шунда сынала җегетнең җитезлеге, шунда чыган сынала җегетләрнең төз ата торганы. Менә шулай итеп кечкенә генә табыш та ясадык бүген. Ә менә шул вакытның теле, Хөсрәү вә Ширин Алтын Урда заманындагы Хөсрәү вә Ширин китабындагы тел. Башыма бәхет вә тәхтимә иреклек, тәнимә җан вә җаныма берлек бирсен. 100% аңлашыла. Хан шундый телдә сөйләшә. Әйтик, менә монда тагын бер сүз. Без бит инде поварны, ягъни аш пешерүчене пешекче дип әйткән булабыз. Повар дип әйтмәс өчен. Ул яңа гына уйлап табылган сүз халык тарафыннан пешекче, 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 пешекче диләр име. Ә бит ул, беләсезме, бик дөрес түгел. Бик үк дөрес түгел һәм матур да түгел. Пешекләү, ул түбәнрәк әйбер, әйтик, тавыкны пешекләргә мөмкин, атның сиракларын яки анда малның сиракларын пешекләргә мөмкин. Бу пешекчеләр, име? Ә менә без Алтын Урда чорындагы бабаларыбыз әйтә торган сүзне онытканбыз. Ашчы дигән сүз бар. Һәм дәрәҗә булган ханнар янында. Яки икенчесе бавырчы. Бавырчы шул ук повар ашчы мәгънәсендә кулланыла. Һәм бик зур дәрәҗә булган. Ханнар янында, солтаннар янында ханның аш өлкәсендәге министры булган бавырчы. Бүгенге көндә әйтсәк, ул главный повар. Нәкъ шул ук китапта Хөсрәү вә Ширинда ул сүзне очратабыз, бавырчы. Җегетләр күреклесе бавырчылыкта. Бернинди үзгәртмичә укыйм. Җегетләр күрке бавырчылыкта. Ничек мактый бу профессияне? Җегетне мактый. Ягъни бу инде, дөресен генә әйткәндә, хан янындагы аш мәсьәләләре буенча беренче министр дигәнне аңлата. Инде дә килеп, тагын бер генә исбат китерәсем килә. Монсы да Алтын Урда чорында чыккан дастан, Идегәй дастаны. Тарихи шәхес турында әдәби әсәр. Без бая күрдек гап-гади кешеләрнең кабер ташына ничек итеп язганын безнең Алтын Урда чорындагы телебездә. Һәм менә биредә Хөсрәү вә Ширин, һәм менә инде Идегәйдә нинди тел икән, багып карыйк. Йә син үзең хан булгыл, йә син мине хан иткел, йә күземә күренмә, казак, чыгып кит, диде. Норадын әтисен тәхеттән куа. Монда берәүләргә игътибар итәргә кирәк, казак чыгып кит, диде. Бөек хан дәрәҗәсендәге Идегәйне углы Норадын, үзе дә принц, ягъни ханзадә кебек дәрәҗәдәге әмир баласы, әтисен казаклыкка куа. Монсы инде башка тема. Казак, казак, атлы казаклар гаскәре, жандармериядә эшләгән сүз каян килеп чыкканы менә монда. Атлы казаклар. Казак дигән сүз мишәр сүзеннән килеп чыкканлыгы чамаларга була. Кацак, качып киткән кеше. Куылган кешеләр казачьи войска га җыена торган булалар патша вакытында. Ниндидер җинаять кылган аны сөргәннәр яки үзе качып киткән, ниндидер буынсыз булып һәм рус патшасына барып ялланган да үз туганнарына каршы кылыч күтәргән кешегә кацак, качкын, казак дигәннәр. Менә аның этимологиясе, ягъни килеп чыгышы Идегәйгә барып тоташа һәм бу да безнең тапшыруларыбызның кечкенә генә бер ачышы. Шулай итеп, хөрмәтле тамашачылар, Бүгенге тапшыруыбыз шушының белән тәмам булды. Киләсе очрашуларга кадәр сау-сәламәт торыгыз. Эфирда күрешербез, иншалла.